Динар, тагын бер сорау, күз көннәре якынлашып килә. Менә гошер садакаларын бирер вакыт җитә бит, быел ниндидер үзгәрешләр булачакмы бу мәсьәләдә? Әлегә безнең инде теге шәригатьтә бездә андый үзгәрешләр көтелми. Шәригатьтә бит инде куелган ничек, әгәр дә кеше үзе сулар сибеп тырышып үстерә икән, ул чакта ул инде 20дән бер өлешен инде мохтаҗларга зәкятен чыгарырга тиеш. Әгәр дә инде ул теге табигый юл белән үзе үсә торган берәр нинди төр икән, яңгыр сулары белән ул чакта инде ул уннан бер өлешен инде мохтаҗларга чыгарырга тиеш. Ләкин безнең бер нюанс бар, безнең халыкта ул гошер садакасы дип йөртелә. Ләкин асылда ул садака түгел. Садака түгел, садаканы без кемгә дә бирә алабыз. Мөселман түгелме, хәтта мохтаҗ түгел кешегә дә бирә алабыз. Ә инде зәкят ул бит инде безнең мөселманнарга карата гына махсус бер төр. Шуңа күрә инде гошер дип бирәбез икән, гошер бездән саналсын дип телибез икән, ул вакытта инде мохтаҗ мөселманга без аны бирергә тиеш. Әгәр дә инде без аны менә шундый сорау була туаймы, башка кешегә бирә алабызмы, сән күрше мөселман түгел икән, миңа бирә аламмы? Әлбәттә бирә алабыз, ләкин ул чакта ул гошер булмый. Ләкин ярдәм садакадан санала. Бик зур рәхмәт сезгә, бу шулай аңлаткан өчен. Уңышлар булсын. Рәхмәт.